Хайырлы көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Бүген атнаның иң матур, иң мөкатдәс җомга иртәсендә сезнең белән эфирда Миңназыйм Сәфәров булырмын. Татарны моң яшәтә, моң берләштерә дибез. Аның нәрсә икәнен без үзебез генә беләбез дип әйтүчеләр дә җитәрлек. Шунысы куаныч, халкыбызның әлеге үзенчәлекле сыйфатын саклауга һәм үстерүгә зур өлеш кертүчеләр арасында башка милләт кешеләре дә бар. Бүген шундый шәхесләребезнең берсе, гомерен татарга моңлы гармон ясауга багышлаган Михаил Дмитриевич Вараксин турында документаль фильм карарга тәкъдим итәбез. Моң. Сүз белән аңлатып булмаслык күңел халәте. Кешенең җаны диләр аны. Җырның безгә яшәргә булыша, тормышыбызны җиңеләйтә. Ішкі дөньябызны чист тарта, рухыбызны күтәрә. Безне юкка чыгудан шул моң саклый. Әмма без шул моңны булдыруга, аны байытуга өлеш керткәннәрнең үзләрен дә хәтердә сакларга, барлап торырга бурычлыдыр. Бүгенге сүзебез онытыла язган шундый шәхесләребезнең берсе, татарны тальян гармонлы иткән Михаил Вараксин турында. Заманында аның үзәккә үтәрлек тавышына сыкланмаган кеше калмагандыр. Аны үзенеке итәришен гармончылар ат бәясе түләргә дә ризалашкан дип сөйлиләр. 2017 елларда без Буа районында экспедициядә Тәүгелде авылында идек. Шул авылда безне Зинаджан исемле абзый белән таныштырдылар. Ул абзый вакытында дан тоткан булган авылда. Аның белән аралашкан вакытта мин аңарга төрле сораулар бирдем. Гармон уйнау үзенчәлекләре турысында, көйләр турында. Әйтәм, Зинаджан абый, мин дә әзрәк гармон тартам, кая гармоның дип сорагач, мин әкрен генә чехолдан тальянны чыгарып, аның кулына тоттырдым. Ул уйный башлагач, елап җибәрде. Минем алдымда 91 яшьлек бабай, бу бит җистеле гармон дип әйтеп җибәрде. Минем янда булган гармоннар ошыймы сиңа дип әйтәм, әйбәт инде әйтәм, Зинаджан абый, алып кит ул гармоннарны, миңа калды бу гармон. Алай булмаса, мин дә җыелган бөтен акчамны алып кит. Алып кит, миңа 3 көн үләремә калса да, менә бу гармонда уйнап кала алсам дип, шундый сүзләр белән минем каршымда ялынып, җылап утырды. Аны алдым мин. Алдым да авылга кайттым. Кайткачында Милехаевга әйтәм бит. Әйтәм, менә шулай әйтәм, булдым, әйтәм, Вараксинда әйтәм, Милехаев уйнап каралы дип, шушы Акмала гармонда мендем мин аңа, яңасында алып мендем. Шуны алды да уйнады инде, нинедә уйнап күрсәтте инде ул, Акмала гармонда уйнап күрсәтте инде ул. Аннан соң алып уйнады да, тальянны уйнады да, эннем җаным сат миңа бу гармонны ди. Бу яңасын. Яңасын алганны. Сат и бетте менә. Ул минем әти белән 20 ел нидә эшләгән, тимерчедә эшләгән кеше ул. Шуңа күрә мин аңа нитә алмадым, каршы килә алмадым. Дөнья гизгән татарның күңелен әсир итәрлек, җанын кузгатырлык моңны кайлардан алды икән шып-шын урыс абзые. Бу сорауга төгәл генә җавапны соңрак табачакбыз. Әмма әлегә безнең кулда гармон остасы Михаил Вараксин турында бер генә мәгълүмат та юк. Вакыт дигәнең рәхимсез дә, кырыс та. Телдән телгә Вараксин дип йөргән ул исем татар энциклопедиясенә дә керми калган. Әле дә ярый безнең үткәннәребезне, ташка басылганнарыбызны кадерләп, саклап торучылар бар. Безнең фондлар зур, әлбәттә, эзләргә кирәк. Бик бай фондлар. Монда нәрсә генә юк бездә. Искитмәле. Вараксин гармоны турында сорау килгәч, biz әле башта аптырап киттек. Башта уйладык, бу Вараксиннар типографиясы турында сүз бара дип. Менә гармончы Вараксиннар турында менә минем шәхси үзем әле ишеткәнем юк иде. Һәм шул рәвешле мин эзләнүләргә керештем. Бу фамилия яктыртылмаган дип әйтик. Менә миллият сүзлегеннән таптым. Мин шуннан этәргеч булды инде. Яңадан Максим Глухов әсәрен табарга тагы шуннан соң бу аның булып чыкты истәлеге. Аны укый торгачлым тагын журналга, менә Казан утлары журналында аның турында татарлар тарафыннан басылган мәкаләләргә юлыктым. Татар язучысы Максим Глуховның гармон остасы турында язарга алынуының
бер хикмәте бар. Аның үз әтисе дә Казанда гармон ясаучыларның берсе була. Язучының хикәяләвеннән аңлашылганча, Киров өлкәсендәге Вараксина авылының уңдырышсыз туфрагы анда яшәүче крестьяннарны тормыш итүнең башка чараларын табарга мәҗбүр итә. Безнең героебыз Михаил Вараксинның бабасы да ничарадан бишара моңарчы ишетеп кенә белгән гармон яшәүчесенә алына. Тамак туйдырырлык акча эшләү җаен тапканнан соң буш кәүзенең улларын да өйрәтә. Көннәрдән бер көнне аның әтисе янына Йосыф исемле татар кешесе килеп керә. Һәм култык астындагы гармонын татарлар җырларлык итеп үзгәртүен үтенә. Узак уйланып жүргәннән соң ул татар авылларына чыгып китә. Уста шул рәвешле аларның җырлау һәм башкару үзенчәлекләрен күңеленә сеңдергәндер. Йөрәге аша үткәргәндер. Россиядә иң күп гармон төрләре, халыкчан гармон төрләре, һәрбер өездә, һәрбер якта, һәрбер җирлектә үзенә генә хас булган гармон төрләре бүген көндә бар. Иң данлыклы гармоннарның берсе тарих буенча ул безнең тулы гармоннары, аннары вятка йөзендә эшләнгән менә мондый вятка гармоннары элек аталадыр, вятка гармоннары, Орел өлкәсендә эшләнгән гармоннар, шулай ук безнең Идел буенда урнашкан Нижгар гармоннары бик зур дан тотканнар. Нижгардан соң дәвам итә ул әлбәттә Саратов гармоннары, Елецкий гармоннары, Балагоевский, Петербург гармоннары һәм Сибир гармоннары һәрбер төбәктә кая гармон кайсы төбәккә гармон килеп кергән, анда булган көйләргә, әгәр анда булган мастермы, устамы, ул шул гармоннарны үзләштереп, аңарга яңа ниндидер төсмерләр кертеп, шул як өчен җырлары белән бәйле төсмерләр кертеп, үзгәртеп, гармоннарны барлыкка китергәннәр, ясаганнар һәм шушы белән безнең гармон кыйммәте менә буның белән аерыла инде ул. 14 яшында беренче гармон ясаган Михаил әтисенең татарларга күрсәткән игелекле эшен үз җилкәсенә алачак. Ләкин аңарга әле моңарчы әтисе йортыннан китеп, Саратовта, Тулыда, Ростовта гармон ясау нечкәлекләрен үзләштерергә, Промка, Венский гармоннары баян ясарга иран җиткәч кенә армиягә алынырга. Шуннан 2 ел дәвамында империалистик сугышның ачысын төчесен татырга һәм гражданнар сугышын кичерергә туры киләчәк. Мылтыктан айры нәрсә тотмаган Михаил бөтен осталыгын эшкә җигеп, 1923 елда Мәскәүдә үткән беренче Бөтенсоюз күргәзмәсенә үзенең тарихка кереп калачак күп регистрлы, данлыклы Вараксинын ясап өлгертә. Вараксиннар гаиләсе, алар 2 төр гармон ясаган булганнар. Менә бу рус стройлы гармон, күрекне тартканда һәм җыйганда төрле тавыш чыга. Әгәр дә без бер бакасына басабыз икән, төймәсенә басабыз икән, 2 тавыш чыга, менә барлыкка чыга. Ул рус стройлы гармон. Шулай ук татарлар белән тыгыз элемтәдә булгач, Вараксиннар татар көйләренә яралкылаштырып, шулай ук Вараксин гармоннарын булдырганнар, ясаганнар. Ул гармон әлбәттә бүген көндә шулай ук уйнала. Менә. Бүген көндә Вараксин гармонны менә мондый күбрәк вариантта кулланыла. Бу гармон моңарга караганда уйнарга да җайлырак һәм татар көйләре моңарга күбрәк ята. Регистр белән бөтен стада эшли алмый. Регистрның технологиясы аның четерекле, яхшы итеп эшләмәсәң, аннан һава йөри, ул гармонның сыйфатын югалта. Шуңа күрә инде ул
яхшы осталар гына регистр белән гармун ясый дип әйтеп була. сыйфат күрсәткече санала. Сыйфат күрсәтә. Мин менә иске гармун килсә инде әйтәм, регистр белән ясалган икән, аның телләре яхшы. Бер ялгыз гына алтын куллыстада әллән ерак китә алмый. Гармон ясау бик тә четерекле, вак һәм вакыт сорый торган эш. Моны яхшы аңлаган Михаилның Казанда үз гармоннарын күпләп җитештерә торган фабрикада үзе шикелле сталар белән кулга кул тотышып, нәтиҗәләр эшлисе килгәндер. Моңарчы әртил булып эшләгән гармон сталарына нигезләнеп, Казанда 1934 елның 27 гыйнварында гармон фабрикасы эшли башлый. Бу инде Михаилның әтисеннән калган хыялның тормышка ашуы дигән сүз. Әмма бигебез Тукай әйткәнчә, бармыни бездә гомумән кеше кадерен белү. Татар гармонын ясаган останы эшне белеп бетермәүче белгеч дигән шикаятка таянып фабрикадан куалар. Мин гармонсыз ни эшлим дип, инәлеп күпме генә җаваплы кешеләрнең ишекләрен кагып карамый ул вакытта Михаил Вараксин. Ләкин ул ярдәмне алардан түгел, үзе дә Казан гармон фабрикасыннан план кууга каршы чыккан өчен эштән җибәрелгән икенче бер гармон остасы Александр Сметаниннан ала. Тормыш дәвам итә. Бездә исталарда кирәк бу тормышта, дип аның төшенкелеккә бирелгән күңелен юатып, яңадан гармон ясарга күндерә ул Вараксинны. Шуннан да кирәк икән бит аның өендә ясаган гармоннары халыкка. Әнә нинди шәхесләр килеп мактый аның Вараксиннарын. Салих Сәйдәшев үзе күңеле булганчы Михаил ясаган гармоннарда уйнаганнан соң булай дигән. Мин очраклы гына бер сукыр татар картының синең гармоныңда эздерүенә мөкиббән китмәгән булсам, көйләр дә язмаган булыр идем. Ничекләр ясыйсың син бу гаҗәеп гармоннарыңны? Монда да безнең дә килеп ди Салих Сәйдәшев уйныйдыр. Алар димәк таныш булганнар, Алар таныш булганнар, дус булганнар, алар таныш булганнар, видимо, гел килеп йөргәндер инде күрәсең. Аннан ерак түгел бит инде ул урамы, Горький урамы хәзергә еме. Күрәсең, бер төрлерәк язмышка дучар ителгән кешеләр шулай бер-берсенә тартыла торгандыр. Ул чакта Сәйдәшевнең дә хәлләре Михаилныкы кебегрәк булганын без инде бүген яхшы беләбез. Композитор иҗатташының рухын күтәрү өчен Вараксинга Камал театрында куелган легендар Зәңгәршәл, Казан сыргысы кебек спектакльләрдә уйнау өчен данлыклы гармоннарын ясау өчен оештыра. Тамашачылар бәлки барысы да белеп тә бетермәгәндер сәхнәдә кем гармонда уйнаганнарын. Ләкин бит нәкъ менә аның инструменты, аның дусты Салих Сәйдәшевнең сәнгать әсәрләрен йөрәккә үткәрергә ярдәм итә. Гаилә дусларының саналган данлыклы гармончы Фәйзулла Туишев исә 1946 елда булай дип язып калдырган. Концертлар белән йөргәндә миннән һәр вакыт диярлек бу гармоннарыгызны ясаган оста исәнмәле дип сорыйлар. Безнең халык Вараксин гармоннарына бик тә югары бәя бирде. Гомерен татар гармоннарында уйнауга багышлаган, Федор Шаляпинны уйнап җырлаткан легендар артистның башлыча Михаил Вараксин кулы белән ясалган 150-гә якын иреле-ваклы булбул телле гармоннары була. Мәшһүр артист аларны яратып, татар хатын-кызлар исемнәре белән атаган. Ни кызганыч, үзе киткәннән соң аларның бик азы гына музейга килеп алган. Танылган башкаручыларына түгел, күңеленә гармон чине кагылган бик күпләр Вараксинлы булуны зур дәрәҗә санаган. Шундыйларның берсе Мулла Гали абый Хадиев. Аңа гармон остасы белән якыннан танышып, ул ясаган гармонны үзеннән үк яңартып алу бәхетен татырга туры килә. Ул Ленин бакчасы каршындагы тауда менәсендә урам аркылы чыккачны, тауда менәсендә тау өстендә аларның җырлары шунда инде. Ул йортны күптән сүткәннәр инде. Шушы тар тыкрыкта эшләнгән тальян гармоннар татар киңлегенә төшеп, бүген дә халыкка хезмәт итәләр. Ул иске җорт, шактый иске җорт менә шунда кирдек без. Мин кирдем инде. Аннан соң шалтыратам, шакылдатам, шуннан чыкты инде Мария апа, инде ул элек билге булган инде. Мин белмидем инде. Мәйтәм, анда Вараксин мәйтәм анда торама. Әйе ди. Минем эшкә җылы кирде инде. Таптым әйе. Таптым. Шуннан соң аларга кирдем мин. Шунда кергәченнән, сөйләшә башладык инде, мәйтәм, менә шулай, менә мин шушындый гармон алып килгән идем авылдан, менә мәйтәм, шуны нитерә кирәк, төзәтергә кирәк бит, мәйтәм.
Ул аны карады, алды, нитте. Ярар, дип әйтте инде ул. Аны шул сүзе кыска инде. Ярар, булыр. Шуннан соң ул алды, шуннан аның турында сөйли Мария апа, ул сөйләде инде. Аларның бер кызлары бар иде, аның бер итләре бар иде. Аның белән аралашкачыннан мин аның эш кешесе икәнен аңладым. Ул менә утырган вакытында бер туктабый эшләп утырадыр шунда. Мария апа сөйләп утыра, ул эшләп утыра. Аның өчен хатыны сөйлейме? Аның өчен хатыны сөйли. Аннан соң бит алар аннан соң күчтеләр. Аларга квартира бирделәр. Декабристлар урамында. Но мин анда 1-2 мәртәбә булдым. Алар безләргә гадәттә җибәрәләр открытка. Приглашаем вас посетить дип. Шундый Алсын Мария апа язайны. Зыялылар шәһәре. Шайтып анда адресын язган була ул. Менә фәлән вакытка килегез дип язадыр. Мин киләдер. Ул яңа квартирада бик үк ни булмаган. Җайлы түгел. Чөнки анда бит тык надо сугарга кирәк. Кешеләргә кирәк. Маршрут күршеләр ниткәннәрдер инде. Тегендә ул үзенеке үз йорты анда беркем бер нәрсә әйтмидер инде. Фотографиялар бар име? Ул фотографияларда аның мин төшердем 2 дөресен әйткәндә менә бастырып төшердем инде. Ансын ничек риза булгандыр аңа. Стәлгә куйдык та гармуннарын тизеп, стәлдә гармуннар, ул артында басты инде аның. Аннан соң алдында әле этибары кнопка дигән. Шулар белән төшердем. Шуннан соң он төшергәннән соң бераздан соң туктамый итеп этне алып куйдык. Значит, Мария апа алып торды. Этсез гармуннар белән төшердек. Ансы әйбәт чыкты. И аның менә шулай иттереп эшләп утырган вакытта, булай иттереп эшләп утырган вакытта төшердем. Ул миңа кызык тоелды. Бараксинлы булу вакытына ирешүчеләр аз булмагандыр дип уйларга кирәк. Белгән кешеләр Татарстанда башланып киткән Уйнагыз гармуннар фестивалендә катнашучыларның иң данлыклылары. Нәкъ менә Бараксинның үз кулы белән ясалган гармуннарда уйнаганын раслый. Аларны Михаил Дмитриевич үзе дә шатланып күзәткәндер дип уйларга кирәк. Димәк, өмре заяга узмаган. Данлыклы бараксиннары булганнар гармунга тормыш тәртип итү өчен оста эзләгәндә Айрат Харисовка килми хәлләре юк. Айрат абый, Нинди гармун алып келдең? Сезгә менә үземнең шатлыгым белән уртаклашасым килгән иде. Айрат абый, шин Бараксин, Михаил Бараксин гармунын Яхшы. Табарга насыйп булды. Biz de Бараксинлы татарларны шул Айрат аша таптык. Чөнки ул татар дөньясында бердән-бер диярлек гармон ясау һәм төзәтү остасы санала. Безнең бәхеткә аны татарга тальянсыз яшәргә ярамаганын аңлаган Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов үзе Казанга махсус чакыртып алды. Безнең гармонның жаны бүтән йөрәге әйтергә кирәк, ул инде аны телләре. Кулдан ясалган телләр инде. Элек осталар барсы да җиздән тапап телләрне үз куллары белән ясаганнар, үзләре киләгәннәр инде. Шуңа күрә ул төрле тональностьта булса да инде менә устаның мин гармонның телен ачып карасам, әйтергә була, бу ниндирәк уста, аның кулы ябышып беткәнме бу эшкә. Михаил Бараксинның тальяннары бүгендә исән. Аларны хәзер татарлар үзләре ясый инде. Михаил шикелле үк 14 яшендә беренче гармонын ясаган Җидияр Мөхәйяровның да тальяннары, баяннары тамгалы, димәк данлыклы. Бу мөгъҗизалы эшкә Җидияр агадан өйрәнгән Айрат Харисовның да 100 телле тальяннары тамгалы. Шул тамгалы гармоннарның кадерен белүче, барлап торучы дамирларыбыз, шул дамирларның тальянга гашык укучылары бар шикер. Димәк, татар күңеленә Бараксин дип кирип калган тальян гармон безне халык итеп тотуда һаманда үз урынын били дигән сүз. Ә безгә бу тальянның чишмә башында татар җанлы урыс Михаил Дмитриевич Бараксин торганлыгын маска. Һич чыгы ул ясаган тальян гармонына һәйкәл итеп бастырасы гына кала. Безнең кемлегебезне, ниндилегебезне искәртеп тору өчен. Халкыбыз тарихында якты ис калдырган фидакар затларны онытмыйча, үзебезгә дә бу эшкә хәл кадәри өлеш кертеп яшәгән насыйп булса дигән теләктә бүгенгә сезнең белән саубуллашам, исәнлектә күрешик.